Екатеринбургтагы Сакко һәм Ванцетти, Шейнкман һәм Жуков урамнары кварталын элек-электән татарныкы диләр. Мондагы данлыклы татар сәүдәгәрләре Агафуровлар йортлары турында күп сөйләдек. Берсендә музей булса, икенчесендә Татарстанның Свердлау өлкәсендәге даими вәкиллеге урнашкан. Ә менә дәүләт киңәшчесе Миллер йорты турында мәгълүмат аз. Аны 19 гасырда төзиләр, ә 20 гасырның 20 елларында мөселманнарга мәдәни үзәк өчен бирәләр. 1922 елда биредә татар драма түгәрәге эшләп килгән. Соңрак татар-башкорт китапханәсе һәм Вахитов исемендәге татар-башкорт клубы булган дигән сүзләр йөри. 1997 елда бинаны Свердлау өлкәсе диния назарәтенә тапшыралар. 2019 елда аны мәдәни мирас объекты итеп таныйлар. 2019 елның 12 сентябреннән 14-нә кадәр Екатеринбургтагы булачак татар бистәсе объектын Татарстан, Башкортстан, Чувашстан һәм Мари Эл төбәк тарихын өйрәнүчеләр тикшерде. Галимнәр, журналистлар һәм җәмәгать эшлеклеләре Томсктагы татар төбәк өйрәнүчеләренең Бөтен Россия форумында катнашканнан соң Урал башкаласында да булды. Шул вакытта алар Екатеринбургның булачак татар урамнарында да йөри алдылар. Мондый кичкенә бер почмак булып сакланып калуы да ул бер күркәм күренеш, чөнки күп кенә безнең шәһәрләребездә татар бистәләре булган, күпчелек татар бистәләрендә инде юкка чыккан. Һәм менә мондый почмак булу ул татарларның монда элек-электән булганлыгы турында сөйли. Екатеринбургның татар бистәсен торгызу эшләре инде берничә еллар дәвам итә. Былтыр менә шәһәр администрациясе монда якында гына урнашкан бульварга Агафуровлар исемен бирде. Монда шул ук Зайнетдиннең олы абыйсы Камалетдиннең матур йорты сакланган. Мондый объектлар, алар 4-5. Һәм без уйлыйбыз, шуннан да бу идея чынлыкка ашыр дип, ашса без бик шат булыр идек. Һәм комплекслы рәвештә, шәһәр ярдәме белән, өлкә ярдәме белән бу тирәләрне матурайтып, ныгайтып һәм төпле исем бирү, менә шу татар бистәсе дип, Агафуровлар бульвары. Беренче 2019 елгы фаразларга караганда Миллер йортын торгызу өчен 20 миллион сум кирәк. Булачак туристлык маршрутының 75%-ын Свердлау өлкәсе татар хәйриячеләре үз өстенә алыр дип планлаштырыла. Калган сумманы җәмәгать эшлеклеләре ярдәме һәм грантлар белән ябарга уйлыйлар. Эльвира Хөснетдинова, Альфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург.